Яш әйінді халық исемен йөрткән сәйер ансамблі Крәшен Сәрдәсе авылында сәйер фестивале оештырдылар. Коллектив сәхнәдә 7 елдан артык чыгыш ясый. Мәктәптә укыганда ук аларны үз мәдәниятенә, иҗатына мәхәббәт берләштергән. Бер ай эчендә фестивальнең программасын, сценарийсын уйлап тапканнар. Питрәш районында Крәшен бәйрәмнәре, шунда җыеннар хәзер юк. Шуның өчен үзебезнең Крәшеннәрне бераз күтәрергә, үзебезнең бәйрәмнәрне бераз күрсәтергә, үзебезнең халыкны күрсәтергә һәм район белән район арасында дуслыкны күтәрү җибәрү өчен эшләнгән фестиваль. Без монда үзебезнең җырыбызны халык ансамбле инде безнең карындашлар халык фольклор ансамбле. Үзебезнең җырыбыз белән килдек инде, биюбез бар. Валерий Габый Чабата биюе биинде. Без ул үзебезнең чыгышлар белән сабан туйларга йөрибез инде. Ярмаркаларга йөрибез. Менә Питрәш районында сезне чакырдылар, ничек кабул иттегез бу чакыруны? Питрәш районына сәйер группасы безнең авылга Симит авылына Симит бәйрәменә килгән. Езурлап Симит бәйрәм итәбез. Алар бездә бәйрәм оештырып киттеләр дип әйтсәк тә була инде, җырладылар, биеделәр. Хәзер инде безне үзләре телефон аша чакырдылар безне бәйрәмгә. Бүген сәйер халык ансамбле репертуарында Крәшен халык җырлары күп, популяр эстрада композицияләре дә бар. Алар Чулпы халык фольклор ансамбле үрнәгендә эшлиләр. Чулпылылар яшь коллективка фестиваль оештырырга ярдәм иткән. Гөрләтеп, авылны ямьләндереп, музыка уйнатып йөрүләренә һәр вакытта да ярдәм итеп торабыз. Кая чакырсалар, шунда барабыз. Кая чакырсалар, аларга ярып йөрибез. Яшьләргә ярсаң, яшәрәсең бит ул. Сәйер коллективы фестивальдә чарада катнашкан барлык иҗат коллективларын рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр белән билгеләп үттеләр. Сезне алкышлар, кайда алалар? Менә шулай. Рәхмәт.